Сәлам шаян дуслар, каникул вакытында нәрсә эшләргә белмисезме? Мин сезне хәзер 5 минут эчендә җыр язарга өйрәтәм. Моның өчен мин гитара инструментын сайладым, чөнки өйдә бүтән төрле инструмент юк иде. Гитарда уйнау бик җиңел, моның өчен 32 төрле аккорд беләсез икән, любой төрле җырны уйнап була. Җырның беренче адымы мелодия уйлап табарга кирәк. Моның өчен инде без любой 4 төрле үзебезгә ошаган аккорд алабыз да шуны җыр буе уйныйбыз. Миңа менә булар ошады. Мелодияны уйлап таптык, нишләттереп уйнарга, ансын инде соңыннан да белеп була. Җырның икенче адымы сүзләр язарга кирәк. Инде сүзләр язганда артык күп уйлап утырырга кирәк түгел. Менә күңелдән һәрбер сүз чыгарга тиеш. Башта җырны яза башлаганчы җырның темасын сайларга кирәк. Моны бик җиңел сайларга, любой берәр актуаль проблеманы аласыз да шуның турында менә шунда язасыз. Мин карантин турында язарга уйладым. Кемдер йөткере, кемдер авырта. 30-на кадәр бармыйбыз мәктәпкә. Өйдә ничек? Өйдә бик тә рәхәт. Өйдә бик тә рәхәт. Өйдә бик күңелле. Аңлашы мәктәбем, сагынмыйм мин сине. Көне буе ашыйм. Җырның сүзләрен язып бетердем, хәзер инде шуны уйныйсы гына калды. Кемдер йөткерә, кемдер авырта, кемдер көне буе өйдә ята. 30-на кадәр бармыйбыз мәктәпкә, телефон аша гына укыйбыз өйдә бик тә рәхәт, өйдә бик күңелле. Аңлашы мәктәбем, сагынмыйм мин сине. Рәхәтләнеп йоклыйм, бер кая да бармыйм, көне буе ашыйм. Ике атна узды, мин өйдә ятам. Аңлашы мәктәбем, мин сине яратам. Дусларны сагынам, йокыны кыскартам. Алып китегез мине моннан. Ике атна узды, мин өйдә ятам. Аңлашы мәктәбем, мин сине яратам. Дусларны сагынам, йокыны кыскартам. Бирегезче мәктәпне миңа. Менә дуслар, шушындай безнең 5 минут эчендә җыр килеп чыкты. Хәзер инде белеп торасыз. Менә бетте. Хәзер инде 5 минут эчендә дә җырны ничек язып, ничек шуны эшкәртеп, ничек инде шуны җырлый икәнен белеп торасыз. Сезнең белән мин, Галимҗанов Салават идем. Пока-пока!